Сәнсез. Бүген без якутлар саха турында сөйләшәчәкбез. Мин белмим ничек дөрес аларны йөртергә. Саха, якут, сахалар. Сахалар дип үзләрен йөртәләр ахырсы. Тюркик этник групп. Булар турында 18-нче гасырларда язалар инде. Менә 19-нчы гасырларда алар турында якутка сәяхәт дигән нәрсәдер язалар. Чөнки монда ниндидер язымлыктыр инде, чөнки монда язылмаган нәрсә язганнар да китапмы ул. 1620 елда турында бар. Менә монысы инде аннексиясы турында башлана. Башлана, кеше теләми инде, чөнки икенче дәүләттә кемнең буласы килә инде. Шуңа алар Мәскәү царствосына теләмәгәннәр инде. Бер авылма инде ул ниндидер яши торган җирләрендәге кешеләрне йөзләп аларны кыйнаганнармы инде, нишәткәннәрме һәм үтергәннәр. Йөзләп, аңлыйсызмы? Һәм шул вакытлардан 1642 елдан 1682 елга бу 40 елга 70% кешене бетергәннәр. Менә мондай традицион кием. Это блингенге бена бар. Первая бранигар. Холтты битерелик тибин. Огны монтабы бихи манна хадара. Монда кадәр нисәдер шулай эшкеләйтәме минем менә. Бу тәрәхмет мөлтәдә бах. Орыйны хигәс. Мин үлем ахырсы алар әзрәк бер-берсе белән уйгырлар белән якындашымы, уйгырларга ошаганнар бит алар әзрәк. Карыйбыз Саха Республикасының тарихын, кайчан башланган. Умяктах дигән культура булган. 2200-1300 елга безнең заманга кадәрдер инде бу. Неолитик культура Сибирнең булган. Менә шул тюркик саха кешеләре 9-нчы гасырда монда килә башлаган. Алар Байкалдан бурятлар һәм монголлар аркасында иң зур шәһәре Якутск 355 мең кеше яши. Саха теле кебегенә. Кыргызында нинди хәрефләр бар? Д дигән нечкәлекләр белән, т. Иң кызыгы бер ул шаманизм инде. Мин шуны карыйсы килә иде, чөнки бик кызыгы бер инде ул. Аларның бик бай мифологиялары. Омогой бай булганлар да, Элей Батур, Улю Кохоро, карт кеше кебек була икән ул. Менә аларның булган мифологиядә Сибир татарларының анда шундый зур кешеләр булган теге, кешедә түгел инде. Үзе биек булган инде бер. Урманнар кадәр анда бит инде урманнар аңлыйсыз анда Сибирләрдә ул бит инде зур агачлар, бер 3 метрлык һәм менә шундый инде 3 кенә метр булсын әле. Бер 10 метрлыктыр. Идек сахатылын карык. Икис кылак уернәһә шишите бол булган. Монда бигрәк күбеме икешәр хәрефләр. Шише кызык. Габушев шаманы бар. Бит Мәскәүгә барган иде, аны тоттылар. Монда ниндидер дивар турында. Белмим, дөрес әйберме бу? Captured by photographer Dmitry Lyashev on a flight over Yakutia, revealing a seemingly endless long wall. Following the release of this footage, scientists began scrutinizing the images and concluded that the wall was man-made. The wall extends to the ocean, continuing beneath the water. Surprisingly, no one had previously noticed this wall. Кызык әйбер инде бу ниндидер фотограф төшергән дип әйтәләр инде һәм ул чынлап та теге кеше белән ясалган дип утыралар инде әле диңгездә дә бара дип. Bewilderment among scientists. Discovered a book referencing this wall in Yakutia. You can find a video about. Мин күрдем әле бер киноны, Айта дип атала торган. Менә аны бетерделәр, ләкин барыбер кызык карарга.
аны бик яраталар менә бу киноны. Барысы әйтәләр, бу бик әйбәт кино. Чынлап та. Ләкин җиптер мин саха көліннән таба алмыйм. Саха көлі дип атала шуның. Begalaman. Мәсір бұғарсып. Бұл мне мұнысы шынып та әйбәт еме түгі. Үз тілінде өздері шулай ясаулары. Бұл лайк. Қанарыты? Қайда болдың деме ол, күн нешік өтті деме ол. Садық телефонғы лықынын да? Телефон деп әйті, телефонын неше болмадың дейді дәрейді. Бірген ол? Үстад? Бигрәк инде начар. Мискин бала. ترى حبيت انت اللي خلق عيبت تواتخ اخو قبضنا وبانطر اللي كان ورا ارضيه Мұнысы енді мұнысы бек қызық айбір. Мен айтам, біз бірәр күні қорай алабыз, бірәрге құт киноларын шыл ютубта ашық мен шындай болғанларны бәлки қарарбыз. Ләкин мен барыбір айтасым келе, бик рәхмәт шындай әйбірлер ясаған үшін. Олар бик тә әйбәт эш ясыйлар. Яхуд кинолары, оларны менә шул бетерделәр инде, бір киноны ишеткәнегез бардыр хәбәрләрдә. Менә аны да бик яраттылар. Бәлки biz аны да карарбыз. Ничек була инде? Әйдәгез гимнын тыңлайбыз Саханың. Символы қызық екен емес, ол кіші ат білен. Қызық тәрбиелер екен. Min Sahaban. Bu Saha turunda mı? Sahabın elbaqten beri tarvaqtıbın Allah'ın sababın min qaraqtarbın Min sahabın bilebin bütün ulus Cin sahalın oluq solun Ustun tutus iya bor kup put Tumanga süterde ayılğattan berili bit kutun Sürgetin saha sire sahallarga Sür
түнүнөн барана быт олар эри кан Өрüyen tutuuta keminin baraturan ette. Olaren ülle türgetiyen adatın idda. Manetenge kar bahçeleri suğuk oңоруunu tutulluqtaq sportivna örüyen serin bilemine kanadатын tuhunan ette. Сахар Республикатын барабытылсан үлетін отчеттур біліқ төт күнне ғылетті осалдан луғығар түміктенне барыта сүйірбе бір нехелеге үз біліғынан арақсан кереділер. Нехелені сүріннен тұғытур орсуытым геделәғым аялмалы көтін салғыр. Отчет сағаламы күнігер маңдай қоры. И аларның күп жерде менә ике хәреф бар икән. Менә шунысы кызык. Мен шуны иң күп нәрсәне күрдем инде. Бәлки кинолар турында күбрәк тә карарбыз, чөнки миңа монысы бу җире бик кызык. Мин аны күрмәдем бик әйбәтләп. Шуңа күрә теләсәгез лайклар куй. Языгыз комментариядә теге телисезме-сез карарга киноларны, якутларның. Без карарбыз. Бәлки әзрәк телендә өйрәнеп алырбыз. Карар өчен әйме. Шуңа күрә сау булыгыз.